Бездә бүген зур бәйрәм. Бу инде үзебезнең авылдашыбыз галим, язучы. Шуның музей ачу хөрмәтенә без бүген җыелдык менә бу мәҗлескә. Шушы яктан, шушы туфрактан без, Киңгә калса үзгә бер якка. Таулар җырлап, чишмәләр чыңлап, Өянкеләр елап озата. Таулар җырлап, чишмәләр чыңлап, Өянкеләр елап озата. Таулар җырлап, чишмәләр чыңлап, Өянкеләр елап озата. Ичмасам, син кайтып төшәр алдыннан гына өебез янган иде. Дөньяда уку, китап язу кебек илаһи төшенчәләрне онытып, җәй буе бүрәнә ышкыладың, мүк төйдең, балта белән кизәндең, пычкы тарттың, балам. Җиңги, бала-чага урында вакытта тынычлап чәй эчеп алыйк булмаса. Шулай шул, ашсыз да кили башладым да. Әкәттек, бал асрадык, капка өстен капладык, кап, кап, тимер күп, ат эшенне күрсәтим. Әфкә телде, әфкә! Әфкә, син җиңелдең. Мә, балам, кирәккә генә куллан. Рәхмәт, әни. Исән генә бул, әти. Миңа хәер-фатихада булыгыз, сезнең ышанычны аклармын. Кеше бул, балам. Милләткә хезмәт итәрлек бул. Бүген безнең Кечканлы авылында гына түгел, районыбызда тарихи вакыйга. Менә тарихи вакыйганың иң мөһиме инде безнең Тәлгать абыйның, Тәлгать Нәбиевич Галиуллин, Тукай премиясе лауреаты, безнең якташыбыз, бу авылда туып үскән кешебезнең тарихи музеен ачып җибәрәбез. Ул музейның башы гына булсын инде, музейның үсемлеге, музейның кешеләр исәбеннән, кешеләр тарафыннан бик мөһим урын алуын теләп калабыз. Шушы музейны әзерләгән өчен Тәлгать абый сезгә шәхсән, гаиләгезгә, безнең мәктәп эшчәннәренә, авыл җирлеге эшчәннәренә бик зур рәхмәтне җиткерәсем килә. Бу эшләребез, бу очрашуларыбыз киләчәктә, киләчәктәге мөнәсәбәтләребезнең эзләре булып калсын иде. Тарихи вакыйгалар, халыкның әдәбиятка тартылышы, татар телен саклап калу эшләре бүгенге көндә бик актуаль эшләр, бик кирәкле эшләр. Шуңа күрә дә бу чарага инде без мөнәсәбәтебезне шул яктан күрәбез. Чынлап та, бүген менә шундый матур кышкы көндә очрашуга без бик сусаганбыз икән, менә күреп торасыз, сусаганбыз, без сезне бик сагынганбыз. Шуңа күрә дә бүгенге чарабыз бик безнең тарихка кереп калыр дип ышанып каласы килә. Шуңа күрә сезгә, хөрмәтле безнең мәркәзебездән килүгән шәхесләргә бик зур рәхмәт белгертәсебез килә. Чынлап та бу очрашуларның дәвамы булар дип ышанып каласы килә. Без бергә, бердәм булганда гына үзебезнең телебезне, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләрне саклап калуыбызга ышанып калам. Безнең мөхтәрәм, бик тә хөрмәтле галимебез, язучыбыз Тәлгать Нәбиулла улының кендек каны тамган, ялан аяк йөгереп узган урамнардан килеп, аның менә шушы мәктәбендә басып торабыз. Ат аунаган җирдә төк кала. Бу милләтнең бик тәвәккәл әйтелгән сүзе. Без дә килмәсәк, журналист та килмәсә, татар әгәр дә йөрмәсә, нәрсә була? Әгәр дә безнең шушында сөйләнгән бер генә җөмләбез бер генә баланың күңеленә кереп утырса да, бу милләт коесына бер тамчы булса да су ташлау булыр иде. Бүген чынлап та бу авыл өчен генә түгел, хәтта район өчен генә дә түгел, хәтта республика өчен генә дә түгел, ә бөтен татар әдәбияты өчен зур вакыйга. Татар әдәбияты ул безнең республикабыздан да зуррак, хәтта илебездән дә зуррак. Татар әдәбияты Аның тарихы бик еракка киткән бездән. Һәм әгәр дә без тырышып эшләсәк, үз телебезне, әдәбиятыбызны, халкыбызны яратсак, аның киләчәге дә бик озак дәвам итәр дип уйлыйм. Һәм менә аны дәвам иттерүче кешеләрнең берсе бүген сезнең иң кадерле, хөрмәтле кунагыгыз, сез, сезнең авылдашыгыз Тәлгать Нәбиулла улы Галиуллин. Аның музеен ачу, аны хөрмәтләү, ул әнә шундый зур эш, бөтен әдәбиятыбызга тарала торган эш. Кабатлап әйтәм, ә әдәбият, әдәбият, ул илдән дә, республикадан да зуррак. Тәлгать Нәбиевич гаҗәеп кеше. Бер заман Төркиядә шагыйрьләр, бөтен төрки халыкларның шагыйрьләрен җыеп, шөлән, алар фестиваль дигән сүзләре шөлән дип атала, фестиваль үткәрделәр. Һәм татар әдәбиятыннан без Равил Фәйзуллин белән барган идек. Берничә көнне берничә әдәбиятка багышлап үткәрделәр. Әйтик, Әзербәйҗан әдәбиятына багышлап үткәрделәр. Һәм Әзербәйҗан галимнәре килеп, бөтен төрки халыкларга, безгә, язучыларга үзләренең әдәбиятлары белән мактандылар. Без шуннан соң Равил Фәйзуллин белән сөйләшеп утырабыз. Ә менә шушы Төркиягә, йә булмаса Берлинга, йә булмаса Парижга, йә булмаса Нью-Йоркка, Карнеги Холлга нинди татар әдәбият белгечен, галимен алып килеп, безнең исемнән татар әдәбиятын мактатыр идек, дип сөйләшәбез. Һәм икебезнең дә телебезгә берьюлы бер исем, бер фамилия килде. Тәлгать Нәбиевич Галиуллин. Менә ул килеп татар әдәбияты турында сөйләсә, ул, беренчедән, аның җегәрен, аның тирәнлеген, аның күркәмлеген ачып сала белер иде, һәм икенче, ул үзенә игътибар иттертеп, үзенең сөйләве белән халыкларның, тыңлаучыларның күңеленә кереп урнашыр иде, калыр иде дигән фикердә килдек. Ни өчен Тәлгать Нәбиевичны без исебезгә төшердек? Тәлгать Нәбиевич күпкырлы кеше. Ул институтларда, университетларда татар әдәбияты буенча гына лекцияләр укыган кеше түгел. Ул рус әдәбияты буенча да укыган кеше. Ул дөнья әдәбиятын да белә. Ә үзеңнең әдәбиятыңны дөнья әдәбияты белән, күрше әдәбиятлар белән чагыштырып карамасаң, үзеңнең әдәбиятыңны яхшы белеп булмый. Аның урынын дөнья әдәбияты киштәләрендә билгеләү бик кыен. Ә аны билгеләргә кирәк. Чөнки урынны төгәл билгеләсәң, башка язучылар өчен дә, әдәбият сөючеләр өчен дә ул горурлык предметы, горурлык нигезе булып торырга тиеш була. Мөмкинлек бирә, горур булырга мөмкинлек бирә. Ә горурлык, горурлыгын югалткан халык, ул халык түгел. Ул гавам. Халык булыр өчен әдәбиятлы булу гына, сәнгатьле булу гына, экономикалы булу гына, фәнле булу гына җитми. Әле шуның өстәвенә аларны бөтенесен бергә берләштереп тора торган, үзеңнең йөрәгеңдә гомер буе йөртә торган горурлык булырга тиеш. Менә Тәлгать Нәбиевич галим буларак, Әдәбият белгече буларак, шундый кеше. Безнең әдәбиятка килүебез һәм әдәбиятта үзебезнең хезмәтебезне бирүебездә Тәлгатьнең гаять зур хезмәте бар. Ул безнең барыбызның да әсәрләребезне җентекләп укып, җентекләп аңлап, җентекләп белеп, халыкка таратуда гаять зур эш эшләде. Ул минем үземнең генә дә китабыма, бер китабыма шулкадәр зур итеп мәкалә язды һәм ул мәкалә минем һәрвакытта өемдә иң яхшы китап киштәләрендә тора, аның аңарга без чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Бүген шушы аның туган авылында, үзенең кендек каны тамган урында аңарга музей ачылу чын мәгънәсендә, чын мәгънәсендә дөрес һәм матур бер күренеш дип саныйм. Һәм аның шушы музеена бәлки читтән килгән беренче бүләктер, мин үземнең 5 томлык сайланма әсәрләремне бүләк итәм. Һәм әлбәттә, монда килгәч инде, шушы китапларны күрсәткәч, шуларның бер генә шигырен сезгә укып, сүземне тәмамлыйм. Дәүләт теле дип атала. Менә сүзләрен әйттеләр. Монда Норлат җитәкчеләре дә шушы татар теленең, туган телебезнең зурлыгы һәм кирәклеге турында әйттеләр. Безнең татар теленең гаять зур һәм көчле тел икәнлеген раслаган шикелле, дөньядагы иң зур галимнәр бергә җыелышып, әгәр дә дөньядагы төп халыклар белән тәрҗемәсез генә сөйләшү өчен нинди телләрне белергә кирәк икән дигән сорауга җавап таптылар. Һәм дөньядагы 14 телне, 14 телне белгән кешеләр шушы дөньядагы иң зур телләр башка халыклар белән тәрҗемәсез сөйләшә дигән сүзгә килделәр. Һәм шушы 14 телнең берсе татар теле дип яздылар. Гарәп телләре, инглиз телләре, немец телләре, рус телләре һәм башка-башка 14 телдән шуларның берсе татар теле. Бу минем күңелемә бик нык тәэсир итте һәм шуңар багышлап шигырь яздым, сезгә шушыны гына укып китәм. Дәүләт теле. Татар теле дәүләт теле. Дәүләте татар иле. Татар теле борынгы, аңа төрки чагында ук бөек тарих орынды. Татар теле шигырь теле, мәзәк теле, җыр теле, илләр гизеп йөрсен ул. Халыкара билге алган 14 телнең берсе ул. Татар теле татлы тел, ул яхшылык яклы гел. Татар теле дәүләт теле, ул шөһрәтле, шәүкәтле. Татар теле дәүләтле. Минем сезгә иң зур теләгем, шушы телне мәңге үз үзегездә йөртегез. Бу күптәнге, күптән көтелгән вакыйга, вакыйга инде. Чөнки безнең Тәлгать абый Галиуллин безнең районыбызның бердәнбер Тукай, Тукай премиясен алган шагыйребез, язучыбыз, бәлки әле Норлатта гына түгелдер, Кама аръягы төбәгендә бердәнбер дип уйлыйм бүгенге көндә Тукай премиясен алган кешеләрнең. Әлбәттә, ул аңа күптән инде лаек һәм менә бүгенге көнне ачылу да бу безнең өчен зур вакыйга. Мин аңа студент вакытында ук аның Китапларын миңа бүләк иткәне булды. Үзе хатырламаса да, кулы һәрхәлдә кул тамгасын салып бирде. Ул ул вакытта әле алар берсе дә хикәя түгел иде. Ул вакытта әле тәнкыйть мәкаләләре иде. Шулай бит. Һәм менә хәзер дә мин аны укып барам. Һәм аның шуннан соң да берничә китабы миндә бар. Басылган саен мин шунысы бер кызыклы, мин аңа шылтыратмыйча түзә алмыйм. Аның һәрбер әсәре ул безнең мин Норлаттагы булган кешегә кеше буларак әйтәм. Сезгә бәлки ул башка иптәшләргә бик ул хис таныш түгелдер. Кайсыларын бит таныйсың бит, менә шулай килеп чыга. Образ билгеле. Фәлән бу безнең фәлән абый дип уйлыйсың да һәм түзәлмичә шылтыраткан да бар. Шулай бит, Тәгәрәт абый. Тәгәрәт абый рәхәтләнеп кенә әйтми, әлбәттә. Мин әйтәм, шул түгелме соң ул? Һәм шулай булып чыга да. Ул образ бик күренә. Үзебезне менә анда кычытканны кешеләр турында әйтмим инде мин. Норатның үзендә яшәүчеләр турында кешеләр бар. Рәхмәт сезгә, Тәгәрәт абый, миңа китапларыгыз күп бирдегез миңа әйме. Кул тамгасын салып дигәндәй. Хәзер менә шундый бераз миндә ничектер инде музейга, музей ачылу уңаеннан бер китап бүләк итмәкче булам. Икенче яктан халкын яраткан, өченче яктан семьясын яраткан, һәрбер кешегә ярдәм иткән һәм эшләгән, эшләгән. Безгә кунакка килгәндә мин ул Алабугада эшлидер иде. Да, бездә кунадыр иде. Иртә белән торсам, сәгать 5тә ул эшләп утыра. Һәр вакыт шулай. Өенә барсам, эштән соң утырган, эшли, яза. Бу тырышлык. Әмма ләкин Тырышып кына галим булып булмый. Тырышып кына Тукай премиясе лауреаты булып булмый. Галим дә булып булмый, укытучы да булып булмый. Бөтенебез тырышабыз. Әмма ләкин Талгат Нәбиевичкә биеклегенә менәлмибез. Ринат Харис та була алмыйбыз. Монда бер сер бар. Монда ата-бабаларның генетикасы бар. Гомумән, язучыларга, рәссамнарга, композиторларга, артистларга, галимнәргә музей ачу ул бик зур эш. Башлап җибәрү ул бер мәсьәлә, ә аны дәвам итү икенче мәсьәлә. Мин Менә Тәлгать Нәбиевичка багышланган шушы күргәзмә музеена караганнан соң шуны әйтә алам, бу әйбәт башлангыч, әмма ләкин бу башлангычны әле чын музей итәсе бар. Музей итүдә бу авыл кешеләре генә түгел, район бөтенесе, шәһәр, Норлат, барысы да катнашырга тиешләр. Ә эшләп бетергәннән соң, музей ул беркайчан да теге ахырына кадәр барып җитми. Күпме яши, шуның хәтле тулылана ул. Әмма ләкин эшли-эшли тулыланырга тиеш. Монда дөрес әйттеләр, музейга кеше кереп тормаса, ул үле музей була. Әгәр дә кеше кереп, экспонатлар белән танышып, ул шәхесне тирәнрәк өйрәнә икән, бу инде халыкка хезмәт итә торган мәдәният учагына әверелә. Туган авылымда музей ачу, ул, әлбәттә, бик зур мәртәбә һәм бик шатлыклы вакыйга. Ни өчен дисез? Чөнки адәм баласы мәңгелек түгел. Ул яши-яши дә барыбер теге бакыйлыкка күчә һәм шунда аның менә нәрсә эшләгән ул. Нинди изгелекләр эшләгән, яхшылыклар эшләгән, нинди мирас калдырган халкына, милләтенә, туганнарына, менә шуның өчен музей кирәк. Менә шуңа күрә, менә шул кемнән, кемнең башында тугандыр инде ул идея, хәзер әйтә дә алмыйм. Бер сыра язучылар берлеге шул аны кабызды инде ул утны дигәндәй. Шуннан соң мин дә шул кызыксынып киттем дә шул булган ниләрне, экспонатларны, язмаларны, әле күбесе монда килмәгән әле, китереп, бар китереп аударып киткән идек. Ләкин шул вакыт эчендә инде әле бер ай да узмады, менә шул менә дигән музей монда миңа бик ошады. Чөнки менә минем бөтен тормышым, бөтен гомерем, бөтен иҗатым менә күпмедер күләмдә монда чагылыш тапкан. Әлбәттә, теге галимнең мирасын аңлау өчен аның китапларын укырга, кат-кат өйрәнергә кирәк. Ләкин менә болай да шул килгән кеше һәрхәлдә менә шундый абзый булган икән, менә шулай яшәгән икән ул, гади крестьян гаиләсендә туып, үз теләге белән, үз дәрте белән менә шундый дәрәҗәләргә ирешкән икән дип. Һәм аннары икенчесе, чыннан да теге башында әйткән идем, без мәңгелек түгел, менә кеше киткәч тә аның турында менә шул истәлекләр булырга тиеш. Менә без ни өчен әйтик Тукайны, Исхакыйны, Галимҗан Ибраһимовны яхшы беләбез дибез инде. Чөнки аларның музейлары, китапханәләре бар, шулар аша без аларның рухларын, аларның талантларын, аларның халкы турында нәрсә уйлаганнарын барысын да беләбез. Безгә милләт җанын бирде. Сез, татар шагыйрьләре, татар язучылары, сез безнең милләтнең җанын, ә җан мәңгелек, киләчәккә алып барып җиткерегез, дип. Һәм без әгәр шушы миссияне үти алмыйбыз икән, димәк, без татар шагыйре, татар язучысы дигән исемне йөртергә хокукыбыз юк дигән сүз. Таралса да татар кыйтгаларга, сибелсә дә төрле төбәккә, сүзләребез уртак ядкәр булып уелганнар һәрбер йөрәккә. Әллә сезме безнең туган ил һәм ашкынулы хисләр ватаны? Әллә сезме безнең барыр юл һәм киләчәкнең туар алтаны? Тик сез генә чын безнең чын тарихны туры юлдан алып барасыз. Тик сез генә безнең күңелләрдә якты йолдыз булып янасыз. Энҗе-мәрҗән булып бизәлгәнсез данлы төрки телнең нигезен. Ия дигән бер сүзебез иңли кыйтгаларны, океан, диңгезен. 200 дән артык барлык илнең һәр дүртенчесенә ия син. Австралиясеннән башлап урагансың Япониясен, уйгыр, рун, гарәп, латин, кириллда тирән уелып калган эзләрең, Колгалиләр, Тукай, Җәлил булып балкытасың дөнья йөзләрен. Сездә безнең бөтен тойгылар да, сездә безнең бөтен күз яшьләр. Буйсындыра алмас бернинди көч, татар барда безнең сүз яшәр. Ярату. Яратам мин кышкы кичтә тәңкә карлар яуганын, Язлар җиткәч түбәләрдән җырлап тамчы тамганын. Мин яратам туган якта сызылып таң атуын, Кичен офыкта шәфәкънең кызарып соң батуын. Яратам мин тулган айның күктә йөзеп йөрүен, Морҗадан чыккан төтеннең әкрен генә эрүен. Мин яратам тезелешкән биек яңа йортларны, Тәрәзәләрдә балкыган җылы, якты утларны. Яратам мин җырчыларның дәртле җырлар сузганын, Кайгы-хәсрәтсез гомернең матур булып узганын. Мин яратам дуслар белән тәмләп эчелгән чәйне, Кыштан соң әйләнеп килгән ямьле язларны, җәйне. Яратам мин кабатларга яратам дигән сүзне, Бәлки, әйтә дә алмас идем, яратмасам мин сезне. Җәрәхәтле, телгәләнгән йөрәк. Өзгәләнгән үзәк. Ник кенә үз-үзеңә йомылып яшәгәндә үткәрдең күңелең түренә? Аңла, дидең. Бәллүр кәсәләрдә саклар кебек иде хисләрең. Я тирән яра, әрнүеннән туктап, төзәлерме, диеп көткәндә, яңа яра тагын күңелеңдә. Әрнү. Рәнҗүләрне үтәсе. Горур тотып башны, сер бирмичә, кабат ничек торып китәсе? Яшим әле диеп сөенергә, табылырмы икән тагын көч?